Bütün hürmetli arkadaşlar, biz orada ikendişe bugün poçta bölüşesinde aboneçiler günü kutlayabiliriz. Hem de gazeteye yazılmışlar arasında bular oynatamiz. Әлегесе акция біздің күн давамында барачак. Күн ахырына хәтле килеп, газетага язылып, әлеге бүләкләрне үзегезгә тота аласыз. Һәм инде әлбәттә ел дәврендә газетага алырга мөмкинчелегегез дә булачак. Көтеп калабыз. Рәхим итегез. Күргәнегезчә безнең Рушылат өйсәк дин подписчики оештырдык. Район редакциясе сабатанлары белән берлектә теләгән кеше шушында почта бинасына килеп, газетка язылып, үзенә лотерея нигезендә теләгән бүләген күчтәнәчне алып китә ала. Бөтенегез дә катнашыгыз, актив булыгыз, яңа ел хәтле газетка язылып калу бик мөһим эштер дип уйлыйм. Уңышлар сезгә.